بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Барча галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбызга, Илаһыбызга, үзебезнең гыйбадәт кыла торган затыбызга барчадан мактаулар. Һәм аңа без бөеклибез, аңа без зурлыйбыз, аңа гына барча гыйбадәтләребезне бу багышлыйбыз, чөнки ул гына лаеклы барча гыйбадәтләргә, чөнки ул гына лаеклы барча мактауларга. Үзебезнең кимчелекләребездән, үзебезнең хаталарыбыздан Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Үзебезнең начар ниятләребездән, начар эшләребездән Аллаһ Тәгалә сыгынабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә хак юлга күндерсә, аны һичкем беркем адаштыра алмас, ә кемне Аллаһ Тәгалә адаштырса, аны һичкем беркем дә хак юлга, туры юлга сала алмас. Һәм шәһадәт бирәмен. Чынлыкта, лаеклы рәвештә гыйбадәт кылырга һичбер зат юк. Мәр бер Раббы гына, барча галәмнәрен тәрбияләп, ризыкландырып торучы гына Аллаһ Тәгалә генә лаеклы барча гыйбадәтләргә. Һәм шәһадәт бирәмен, чынлыкта Мухаммад дигән кеше, ул Аллаһ Тәгаләнең илчесе һәм аның пәйгамбәре. И кардәшләрем, үткән җомгада без карап киткән идек. Аллаһ динен нә тотыну кирәк. Һәм Аллаһ диненә тотынганда, Аллаһ динен үтәгәндә, тормышка аштырганда, һава белән дә түгел, үзеңнең теләгең белән дә түгел, ничек мин телим дигән сүз белән дә түгел. Һәм исем белән генә белән генә түгел, ә бәлкем Аллаһ кушканча, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ничек безгә юлны күрсәтте, менә нәкъ шулай тоту кирәк безгә Аллаһның динен. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә кушканча, Пәйгамбәребез өйрәткәнчә, менә ничек Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Вафат алдыннан, үлер алдыннан Аллаһ Тәгалә бу аятны иңдерде: "Әл-яума акмалту лакум динакум". Менә бүген мин сезгә динегезне тутырдым. Менә шушы көндә, шушы аят иңгән вакытта нинди ислам, нинди ислам дине булган булса җир өстендә, менә шундый ислам белән Аллаһ Тәгалә риза да инде. Менә шундый ислам динен Аллаһ Тәгалә кабул кыла да инде. Әмма әгәр дә ул ислам динен нә артыктан артык артык эшләр кушылган икән, яки киметелгән икән, менә мондый ислам дине белән Аллаһ Тәгалә разый булмаячак. Шуңа да Аллаһ Тәгалә бездән разый булсын өчен белик, өйрәник. Менә пәйгамбәребез заманында ислам дине нинди булган микән? Менә шуны белеп, шуңа урт тешләреме ябешеп, менә шушында гына тотынсаң, менә шунда Аллаһ Тәгалә сиңа разый булачак, кардәшләрем. Һәм әгәр дә кеше шулай иттереп тырыша икән Аллаһ юлында, Аллаһ Тәгалә ул шөкер итүче. Әлбәттә, ул үзендәге булган туры юлны сиңа бүләк итеп бирәчәк. Синең тырышлыгыңа карап, синең эшләреңә карап, Аллаһ Тәгалә инде сиңа шушы зур бүләкне бирәчәк һәм арттырачак. Шушы хак юллык, туры юллык, җәннәткә илтә торган юллыкны. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлазина җахаду фина ланахдияннахум субулана". Шул кешеләр, кайсылары безнең юлыбызда тырыша, ягъни безнең динебездә, без биргән диндә тырышалар икән, без аларны үзебезнең туры юлларда, хак юлда алып барабыз. Ва инналлаһа ламал мусиин. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә изге кылучылар белән бергә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Юсаббитуллаһу аллазина аману бил каули сабит фил хаяти дунья ва фил ахира". Кем дә кем хакыйкый рәвештә Аллаһ Тәгалә иман китергән икән, андыйларны Аллаһ Тәгалә дөнья тормышында да, ахирәт тормышында да каты сүз белән ныгытачак. Аллаһ Тәгалә аларны ныгытачак. Бу дөньяда, бу дөньядан ныгыту, Аллаһның динендә ныгыту. Аллаһның динендә нык булып калу хәтта үлемеңә хәтле. Хәтта үлгән вакытыңда ла илаһ иллаллаһ сүзен әйтүдә Аллаһ Тәгалә сине ныгытачак. Һәм кабер тормышында Аллаһ Тәгалә сине ныгытачак. Һәм ахирәттә, ахирәтнең куркынычлыгында Аллаһ Тәгалә сине ныгытачак. Кемне? Кем иман китерде. Шуңа да Аллаһ Тәгалә шатландырып әйтә бу аятьтә. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә үзенең үзенә иман китерүчеләрне, ышанучыларны ыргытмый. Авыр хәлләрдә Аллаһ Тәгалә аларны ныгыта, дөньяда һәм ахирәт тормышында. Уйдилуллаһу залимина ва яфалу ма яша. Әмма залим китерүчеләрне, золымлык китерүчеләрне, гөнаһ кылучыларны Аллаһ Тәгалә киресенчә Аллаһ Тәгалә аларны адаштыра. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә тели шуны эшли. Бу Аллаһ Тәгаләнең эшеннән. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннәһу ман яттаки ва ясбир, фа инналлаһа ла юдиу аҗрал мухсинин." Кем дә кем Аллаһтан курка икән, кушканнарны үтәп, тыелганнардан тыела икән һәм сабыр була икән, чынлыкта Аллаһ Тәгалә изгелек кылучыларның әҗер-савапларын юкка чыгармый. Әйе, кардәшләрем, кем дә кем Аллаһ юлында тырыша икән, Аллаһ Тәгалә аңа шөкерле булачак һәм аны Ниятенә карап, тырышлыгына карап, Аллаһ Тәгалә аны хак юлда алып барачак. Ихласлырак булган булса һәм катырак тырышкан булса, инде аның дәрәҗәсе Аллаһ каршына тагы да күтәреләчәк һәм хак юлда тагы да катырак булачак. Әмма залим кешеләрне, золымлык китерүче кешеләрне Аллаһ Тәгалә хак юлда алып бармаячак. Ничек Аллаһ Тәгалә әйтә? Фәләммә зәгу әзәгаллаһу кулубахум. Кайчан алар бозылып киттеләр, кайчан алар Аллаһның юлыннан авышып киттеләр, теләмәделәр Аллаһның юлын. Ә ишеттеләр Аллаһның сүзләрен, ишеттеләр пәйгамбәрнең хәдисләрен, ләкин йөрәкләрен авыштырдылар икенче якка. Аллаһның аятларын йөрәкләренә салмадылар. Ә күбрәк яраттылар дөньяда булган ләззәтләрне. Һәм дөньяда булган ләззәтләргә борылып, Аллаһның күркәм, иң яхшы сүзләрне артка калдырдылар. Менә алар үзләре беренче адымны ясадылар адашуга. Шуңа да Аллаһ әйтә, кайчан алар адашкач, кайчан алар йөрәкләре авышкач үзләренең теләкләренә, бозыклыкка, Әзә Аллаһ кулубахум. Аллаһ Тәгалә дә аларның йөрәкләрен үз теләкләренә авыштырды. Менә алар нәрсә телиләр? Яра, бар шуны ал. Бозыклык киләсең, телисең икән, ал шуны. Һәм Аллаһ Тәгалә аларны шулай итеп адаштыра. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә аларны көчләп адаштырмый, ләкин алар үзләре теләделәр адашуны һәм Аллаһ Тәгалә аларга иркенлек бирде, рөхсәт бирде. Менә бу да инде аңлашыла, шушылай иттереп аңлау кирәк. Аллаһ Тәгаләнең адаштыруы ничек була ул? Аллаһ Тәгалә бер кайчан да бер кемне дә көчләп адаштырмый, бер кемне дә көчләп гөнаһка кертми, бер кемне дә көчләп җәһәннәмгә ыргытмый. Бу Аллаһның сыйфатларыннан түгел. Аллаһ Тәгалә гадел, Аллаһ Тәгалә рәхмәтле, Аллаһ Тәгалә гафу итүче, Аллаһ Тәгалә хәерлек теләүче. Ләкин кеше үзе хәерлек теләми. Үз-үзенә хәерлек теләми, үз-үзенә җәннәт теләми. Авышты Аллаһның юлыннан. Һәм әгәр дә кеше үзе теләмәгәч, әгәр дә кеше үзенә хәерлек теләмәгәч, Аллаһ Тәгалә дә аңа теләми. Һәм аны ярдәмсез калдыра. Аңа иркенлек бирә бу бозыклыкка. Ә бу инде Аллаһ Тәгаләнең адаштыруы шушы кешене шушылай була ул, кардәшләрем. Шуңа да, кардәшләрем, сак булыйк. Аллаһ диненә тырышыйк. Тырышкан саен Аллаһ Тәгалә шөкер итәчәк һәм тырышкан саен син инде хак юлда, туры юлда катырак буласың, ныграк буласың һәм бу сиңа тормыш буе кирәчәк һәм бигрәк тә үлгән вакытта бик тә кирәк булачак. Ничек Мөслим сүз җыентыгында хәдис килә, Пәйгамбәребез әйтә, кеше ди, гомер буе җәннәт әһелендәге булган гамәлләрне кыла, изгелекләр кыла. Һәм җәннәткә бер терсәк кенә кала, җәһәннәм гамәлен эшли һәм җәһәннәмле була бу кеше. Әмма икенче төрле кеше ул гомер буе җәһәннәм гамәлен эшли һәм җәһәннәмгә бер терсәк кенә кала, үлемгә әз генә кала һәм җәннәт гамәлен кыла, ягъни ислам кабул кыла, аңлый үзенең хаталанганын, гомер буенча гөнаһта йөргәнен аңлый, тәүбә китерә. Һәм үлеменә хәтле бер терсәк кала, тәүбә китерә һәм җәннәт әһеле була. Һәм әйтә, чынлыкта бөтен гамәлләр соңгы эшләргә карап бирелә. Бу хадис беренче яртысы куркыта, кардәшләрем. Икенче яртысы өмет бирә, кардәшләрем. Өмет бирә кайсы бер күп кешеләр наданлык сәбәпле, дин булмаулык сәбәпле күпме тормышларын үткәрделәр бозыклыкта. Аллаһ Тәгалә сөймәгән, Аллаһ Тәгалә яратмаган эшләрдә, гөнаһта үткәрделәр. Ләкин алар үзләренең өметләрен Аллаһтан, Аллаһтан төшермәсеннәр. Шул вакытта Аллаһка кайтсыннар, тәүбә китерсеннәр. Хәтта үлгән вакытта мусульман хәлдә үлеп, Ла илляһ иллаллаһ сүзен әйтеп үлеп, җәннәтле булуга. Һәм куркыта бу хадис кеше Безнең алдыбызда гомер буе җәннәт гамәлләр эшләве мөмкин. Ләкин Аллаһ Тәгалә үлем ахырында аны сыный. Аллаһ Тәгалә теләми ул кешенең җәннәттә булуын һәм күрсәтә дә кешеләргә ул җәннәткә лаеклы түгел икәнлеген дә күрсәтә һәм аңа фитнә бирә. Шундый фитнә бирә, авырлык бирә һәм аның йөрәгендәге булган пычраклыгы, күферлеге тышка чыга башлый. Ничек ул хадистә килә? Чынлыкта бер кеше, бу хадис озын әлбәттә, ничек ул хадис килә? Сугыш кырында сахабалар күрәләр, бер кеше үзенең алдында бер кемне калдырмый. Бөтен алдында булган дошманны чаба, ягъни үтереп бара, ягъни шул хәлле батыр сугыша. Җәрәхәттән дә курыкмый. Һәм сәхабәләр моны күреп шаккаттылар. Һәм пәйгамбәргә килеп әйттеләр. Пәйгамбәр әйтте, бу кеше җәһәннәмдә бит ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә белгертә пәйгамбәребезгә. Сәхабәләр шаккаттылар, ничек инде шул хәле тырышлыклар кылып, шул хәле изге гамәлләр кылып, ничек кеше шулай җәһәннәм була аламы? Алайса без бөтенебез җәннәтле булабыз, җәһәннәмле булабыз дип сәхабәләр кайгырыштырдылар. Һәм бер сәхабә Үзенә сүз куйды, әйдә күзәтим әле мин аны ди. Һәм күзәтә, сугыш буе күзәтә. Һәм бу кеше бик каты жаралана. Бик күп җирдә кискәләнеп бетә. Һәм авыртына чыдай алмый. Авыртына чыдай алмый. Һәм анда риваятлар төрле. Бер риваятта килә кылыч куя каршысына, икенче риваятта килә сөңге куя һәм шул сөңгегә кылычка Авырыла, ягъни шушыңа егыла һәм үз-үзен үтерә. Шуннан соң пәйгамбәр, шушыннан соң бу сахаби күрә дә пәйгамбәргә йөгереп бара. Я Расулаллаһ, син дөрес әйттең, син дөрес әйттең ди. Бу кеше үзен үтерде диде. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва бу сүзләрне әйтте. Баш шундый кешеләр кешеләр алдында ул ди гомер буе җәннәт гамәлләрен кыла ди. Ләкин ул җәһәннәм гамәлен кыла һәм җәһәннәм әһленнән була. Ә бар шундыйлар, алар гомер буе җәһәннәм гамәлләрен кыла, кешеләр каршында, ләкин ул җәннәт әһленнән булуы мөмкин. Менә бу хәдистә без күрәбез, кеше үзен үз үз өчен куркырга тиеш. Чынлап та минем ислам динем төгәлме соң? Чистамы соң? Аллаһ Тәгалә ризамы соң минем ислам динемнән? Чынлап та минем ислам динем шундыймы соң? Хәтта ул ислам дине белән мин үлгән вакытта ла илаһ иллаллаһ әйтәләм, әйтә аламмы? Шу исламым белән кабер тормышында ике фәрештә сораулар биргәч, сорауларга җавап бирә аламмы? Ахирәт көнендә шу исламым белән мин җәһәннәмнән котыла аламмы? Менә кеше һәр вакытта үзенә шундый сораулар бирергә тиеш. Үз-үзен хисап кылырга тиеш, хәтта аны хисап кылганчы. Шулай итеп, кардәшләрем, ислам динен тотыныйк, кардәшләрем. Һава белән түгел. Һәм исем белән генә түгел. Әйе, мин татар, мин мусульман. Әйе, мин гарәп, мин мусульман. Әйе, мин башкорт, мин мусульман, мин җәннәт әһеле. Алай түгел. Хәтта бу кешене генә карыйк, пәйгамбәр әйтте, ул җәһәннәм әһеленнән дип әйтте. Ул кем? Ул гарәп булды. Җәһәннәм әһеленнән булды менә. Шулай иттереп, безне коткармый безнең гореф-гадәтләребез. Безнең нәселебез, безнең ата-бабаларыбыз коткармый. Нинди генә изге, изге юлда булмасыннар безнең ата-бабаларыбыз. Алар үз-үзләре өчен җавап бирә, без үзебез өчен җавап бирәбез. Һәм ислам дине ул, кардәшләрем, синең теләгең белән, синең һаваң белән дә андый дин түгел ул. Ул андый дин түгел, кеше ничек тели шулай хөкем кыла. Ничек кеше тели шулай динне тота. Ислам дине ул синеңчә дә, минемчә дә түгел. Ә ислам дине Аллаһ Тәгалә кушканча. Ник моны искә төшерәм? Чөнки бик тә гаҗәеп эшләр Бик тә гаҗәеп эшләр күренә. Шаккаткыч эшләр күренә. Күптән түгел менә менә миңа хәбәр бирделәр. Татар календарындамы, гәзит журналдамы бер хәзрәт статья яза. Һәм анда әйтелә: Әгәр дә кеше намаз вакытына туры килмәсә аның исереклеге, Аңа эчәргә ярый. Аңа аракы эчәргә ярый, әгәр дә ул аның исереклеге намазга зыян тигезмәсә. Һәм дәлил китерә Аллаһ Тәгаләнең аятен. Менә мондый кешеләр үзләре адашканнар, үзләре бернәрсә белмиләр. Үзләре яңа дин, үзләре яңа хөкемнәр уйлап табалар. Һәм башкаларны да адаштыралар. Ә бит аракының эчерткеч исемле кешенең харамлыгын карасак, бик хәтәр, кардәшләрем. Әйе, андый аят бар. Ләкин ул аят һәр гамәлдә түгел. Ул аят хәзер безнең өчен түгел. Ул аят пәйгамбәребез заманында булган сахабәләр өчен иде. Ләкин аның хөкеме сызылган. Һәм бу кеше, бу хәзрәт дип йөрүче кеше, ул хәтта шушының тарихын да белмичә моны сөйли. Гомумән диннән бер нәрсә белми дигән сүз бу кеше. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи Мәккәдә 40 яшендә пәйгамбәр була. Гарәпләр арасында Мәккәдә. Гарәпләр бик бозык була. Һәм шул бозыкларның берсе Бик каты исерткеч эчемлекләрне яратканнар. Шул хәле бик каты яратканнар. Һәм Аллаһның хикмәте белән Аллаһ Тәгалә шуны хикмәтле Аллаһ Тәгалә гарәпләрнең иң яраткан, иң сөйгән әйберсен шартлатып тыймый. Әни әйтми, булды эчмәгез дип, сез бит мусульманнар дип. Ә Аллаһ Тәгалә аракыдан тыя юллар белән, әкренлек белән. Һәм беренче аят иңә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әсәлүнәкә анил хамри вал майсир, кул фихима исмун кабир ва манафиу линнас." Эй Аллаһның илчесе, синнән сорыйлар, ягъни кешеләр кешеләр килеп синнән сорыйлар хәмер турында, арак, исерткеч эчемлекләр турында һәм отышлы уеннар турында синнән сорыйлар. Әйт син аларга, җавап бир аларга. Анда зур гөнаһ һәм анда кешеләр өчен файда бар. Һәм бу аят иңгәч, кайбер сахабәләр тукталдылар һәм әйттеләр, ничек инде олы гөнаһ бар, э, андый Аллаһ Тәгалә ошамаган әйберләрне эшлисе килми, хәтта файда булса да. Һәм кайбер сахабәләр тукталдылар. Ә кайберләр юк. Һәм икенче аят иңә. Ничәдер вакыттан соң. Чөнки кайбер сахабәләр тукталмаганнары хәмер эчеп, алар намазда укыганнар һәм намазда буталып бетә торган булганнар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я юхаллазина аману, ла тaqrabus салата ва антум сукара." Эй иман китерүче бәндәләр, исрек хәлегездә бер үк намазга якын килмәгез. Бу икенче аят тыя нәрсәдән? Намазга бер үк килмәс исрек хәлендә. Һәм шушы аят иңгәч, тагын күп сахабалар туктадылар. Әйттеләр, ничек инде шундый зур гамәл, гыйбадәт, намаз көне буена әле биш фарызы гына, әле бар тәһәҗҗүд намазлары. Ничек инде мин, әгәр дә эчсәм, мин шушы хәерлекләрдән мәхрүм калам, фарызлардан мәхрүм калам. Һәм тыелалар. Әмма барыбер кала шундыйлары, бик каты яратучылар һаман тыелып бетмәделәр. Чөнки ни, ни өчен? Чөнки һаман Аллаһ Тәгаләдән катгый тыю булмады. Монысы икенче юлы. Икенче хөкеме. Һәм менә өченчесе иңә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я юхаллазина аману". И иман китерүче бәндәләр, иннәмәл хамру вәл майсиру вәл ансабу вәл әзлам чынлыкта исерткеч эчемлекләр, отышлы уеннар, потлар, ягъни потлар ул гыйбадәт кыла торган затлар, һәм уклар, гарәпләр алар шундый ышану булган, әгәр дә юлга чыксалар яки бер гамәл эшләсәләр, алар барганнар сихерчеләргә, алар барганнар үзләренең хикмәтле кешеләргә үзләренчә һәм бер саута өч ук булган. Беренчесе бер угында гына бу эшне эшлә дигән бер тамга бар. Һәм бу укларны болгата болгата да һәм әйдә сайлап ал ди. Һәм инде сайлап ала, әгәр дә чыга икән бар, бара, юк икән юк. Менә шулай иттереп ышану. Бу бу гаҗәп әйбер түгел. Чөнки көндә, әгәр дә дин булмый икән, Аллаһ дине булмый икән, дөрес дин булмый икән, ул теләсә нәрсәгә ышана. Хәтта менә үзен мөселман дип санаучы кеше, ул бер гәзиттән укый, ә, кара әле бу дөрес, ник, ә, бу дөрес бар икән, кара, ә, чынлап та шулай икән дип ышана. Хәтта шып-шыр ялган булган әйбергә дә, ничек, мәсәлән, Сүз бара. Бер кеше үлгәч, аның җаны күчә икенче бер хайванга, ул хайван үлгәч, аның аның җаны күчә тагы бер үләнгә һәм башка шундый хөрәфәтләр. Ышаналар. Яки тагы кирәкмән әллә нәрсә ышаналар. Гороскоплар аларга да ышаналар. Ни өчен? Чөнки аның менә бу иманы нигезсез. Ул менә аның иманы буш. Һәм ул нәрсә тели, шуңа ышана. Ягъни нәрсә аңа Теләк бар, нәрсәгә ышанасы килә, шуңа ышана. Төпсез кеше. Әмма мөселман кеше аның иманы нигезләнгән Аллаһның сүзенә, пәйгамбәрнең сүзенә төпле иманга нигезләнгән. Ул имамны хөрәфәтләргә ышанмый. Ул ышана Аллаһның сүзенә, пәйгамбәребезнең сүзенә һәм бөтен сүзләрне Аллаһның сүзе аркылы чыгара. Чагыштыра, Аллаһның сүзенә туры киләме, юкмы? Аллаһның диненә туры киләме, юкмы? Менә чагыштыргач кына, анарсың, анарсың ышаныргамы, ышанмаскамы, инде хөкем чыгара. Менә ислам диненең бөеклеге нәрсәдә, күрәсезме, кардәшләрем? Шулай иттереп, Аллаһ Тәгалә әйтә: "И иман китерүче бәндәләр, чынлыкта исерткеч эчемлекләр һәм отышлы уеннар, потлар һәм уклар, алар риҗс, алар нәҗес. Мин амили шайтан, шайтанның гамәленнән фәстәнибу, ерак булыгыз, ләалләкум туфлихун. Шулай эшләсәгез, сез бәхетләрдән булачаксыз, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Әлхәмдүлилләһ раббил аламин, ва ла акибату лил муттакин, ва ла адвана илля аля залимин, ва саллаллаху аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва асхаби аҗмаин. Һәм әгәр дә карасак, менә шу өченче аяткә, хәмер турында, хәмерне тыю турында өченче аяткә карасак, без күрербез, ничек Аллаһ Тәгалә бер кат кына тыймый, ә ничәшәр кат-кат катлап тыя. Бу күрсәтә, хәмер нык тыелган безнең шәригатебездә. Карагыз, Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы аяткә кире әйләнеп кайтыйк. Я юхаллазина аману. И иман китерүче бәндәләр, Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә кемнәргә? Мөмин мөселманнарга. Чөнки бу хөкемнәр и мөселманнар сезгә кагыла. Чөнки сез әйттегез мин мөселман дип, чөнки сез әйттегез мин Аллаһка буйсынам дип, Раббым нәрсә миңа кушсаң эшлим, тыйсаң тыелам, син үзең вәгъдә кылып дингә кердең, шулай булгач тыңла бу хөкемнәрне. Шулай булгач ишет бу сүзләрне. Иннәмә чынлыкта да дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Алай гына әйтми, чөнки менә иннәмә дигән сүз ул безнең шариатыбызда ныгытылып килә. Ягъни бер шиксез чыннан да Алла Тәгалә кат-кат итеп әйтә, тәэкидләп әйтә. Нәрсә әйтә? Чынлыкта хәмер отыш уены, потлар һәм уклар. Карыз Аллаһ Тәгалә бер рәткә куйды. Хәмерне отышлы уены нәрсә белән бер рәткә куйды? Потлар белән. Ә потлар нәрсә ул, кардәшләрем? Ул гомумән ислам диненнән чыгарып җибәрә торган әйберләр. Әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләдән түгел, ә потлардан сорый икән, агачлардан, каберләрдән сорый икән, бу кеше гомумән диннән чыгып китә. Бу Аллаһ Тәгаләгә ширк китергән була. Ширк китерә, ягъни пот ул иң зур золымлык. Кайчан кеше аны кыла икән, хәтта гомеренә бер мәртәбә генә кыла икән шул гөнаһны, мәңгелек җәһәннәмле була һәм бер кайчан да җәннәтне күрә алмый. Менә шундый зур гөнаһ, шушы пот. Һәм карагыз бу аятькә. Алла Тәгалә хәмерне шу бер рәткә куя, якынайтып куя. Әлбәттә, бу аңлатмый, аракы эчү икесе бер дәрәҗәдә пот белән дип сүз дә юк. Пот ул ул күпкә күпкә мәртәбә гөнаһысы зуррак, чөнки кешене мәңгелек җәһәннәмле итә. Ә аракы олы гөнаһ булса да, кешене мәңгелек җәһәннәмле итми. Ләкин Аллаһ Тәгалә ни өчен куя бер рәткә? Күрсәтер өчен, ул бөтен начарлыкның анасы икәнен күрсәтер өчен. Аннары Аллаһ Тәгалә шул дүрт әйберне нәрсә дип атый? Риҗс дип атый. Риҗс, риҗс нәрсә ул? Нәҗес, пычрак. Нәҗес пычрак әйбер. Аннан чирканырга кирәк. Аннан качырга кирәк. Менә Аллаһ Тәгалә сыйфатлый бу әйберне. Аннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, ул шайтан гамәленнән, Аллаһ гамәленнән түгел, ислам диненнән түгел берничек тә. Аллаһ Тәгалә берничек тә моннан разый түгел, ә шайтан гамәленнән. Шайтан гамәленең, шайтанның бөтен максаты да кешеләрне үзе белән җәһәннәмгә кертү, җәһәннәмле итү. Беләсезме, кардәшләр? Бик куркыныч. Менә аятькә генә караганда без күпме дәлил чыгарабыз, хәмернең нинди тыелган икәнен, эш икәнен без аңлыйбыз. Аллаһ Тәгалә әйтә, моның белән дә бетми. Аллаһ Тәгалә әйтә, фәштәнибу. Шушы дүрт әйбердән, шуның берсе хәмер, аннан ерак булыгыз. Тыелыгыз гына түгел, яра эчмәгез генә димәгән Аллаһ Тәгалә. Ерак булыгыз. Синең өеңә якын да китермә. Өеңдә була торган әйбер гомергә булмасын. Үзеңнең тормышыңа, үзеңнең гаиләңә якын да китермә. Ерак булсын, ерак булыгыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Аннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ләалләкум туфлихун". Әгәр дә ерак булса шушы дүрт эштән, менә шул вакытта сез җиңәчәксез. Менә шушы вакытта сез бәхетле булачаксыз. Һәм моны бәйләде синең бәхетең нәрсәдә? Шу дүрт әйбердән котылуда. Әгәр дә син котылмасаң шу дүртнең берсеннән, син бел, син бәхетсез. Ни дөньясында, ни ахирәтендә. Һәм бу безнең күз алдыбызда. Һәм күпме күпме аның бәла казаларыннан инде без бу җомгада аны сөйләп тормыйбыз. Ләкин тагы искә төшерик. Пәйгамбәребезнең берничә хәдисен Мөслим сөннәт җыентыгында килә. Ибн Умардан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, һәрбер исерткеч әйбер ул хәмер дип әйтә. Һәм һәрбер исерткеч әйбер ул харам дип әйтә. Сахих Муслимдә килә. Пәйгамбәребез әйтә, чынлыкта кеше мөмин була торып, мусульман була торып, мөмин була торып, тулы иманлы була торып, берничә дә аракы эчә алмый дип әйтә. Мысы булды Бухари Муслимдә. Һәм шулай ук Тирмизи сөннәт җыентыгында Әнәс ибн Маликтән килә. Әнәс ибн Малик әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм 10 кешене ләгънәт кылды. Шу исерткеч эчемлек белән бәйләнгән 10 төрле кешене ләгънәт кылды. Кем исерткеч эчемлекләрне ясый, сыга, Яки сыктырта. Монысы икенчесе, ясата, исерткеч эчемлекләрне ясата. Кем аны эчә? Кем аны күтәреп йөртә, ташып йөри? Грузчик мәсәлән. Кем күтәрттертә? Әне монда күчерегез, монда күчерегез, тегендә алып барыгыз күчертә. Кем башкаларны эчертә? Үзе дә эчә һәм башкаларны эчертә. Кем аны сата? Һәм кем аны сатып, аның бәясен ашый, прибылен ашый? Һәм кем башкаларга алдырта? Һа? Үзе өчен дә алдырта, һәм башкаларга да, башка кешеләргә алдырта. Менә бу 10 төрле кеше ләгънәттә дип әйтте. Бу аларның икенче хәдистә килә, Аллаһның ләгънәте шушы 10 кешегә. Ә бу хәдистә Әнәстән укыганы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аларны ләгънәт кылды дип әйтә. Менә әлбәттә исерткеч эчемлек турында башка аятлар, хәдисләр бик күп, кардәшләрем. Һәм бик тә гаҗәеп, ничек менә шушы хәзрәт шушындый статьяны язып чыгара ала халыкка. Ә иманы зәгыйфь булган кеше шуны гына көтеп тора. Һәм бу диннән, диннән дип, ярый дип хөкем чыгаралар. Әмма бу хәзрәтнең әйткән сүзе ислам диненнәнме соң? Шуңа да пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, дөрес чылбырлар белән килгән хәдистә бик күп сөннәт җыентыкларында килә, пәйгамбәребез әйтә, чынлыкта үземнең өммәтем өчен иң курыккан әйбер ул адашкан имамнар. Адашкан имамнар, хәзрәтләр, галимнәр. Кайсылары үзе генә адашмый бит ул. Үзе белән меңләгән, меңләгән кешеләрне алып бара. Менә аның эше ислам диненнән соң? Менә аның эше белән Алла Тәгалә ризамы соң? Бик кызганыч. Ничә хәзерге тормышта без күрәбез, кешеләр ислам динен тоталар, ләкин аны ислам дине Аллаһның диненнән бик тә җырак. Һәм аңа мисаллар күп. Күп кенә түгел, бик тә күп. Карыйсың, мусульманнарга нидер ят, чит әйбер эшлиләр. Аллаһ риза булмаган эшне эшлиләр һәм әйтәләр, бу ярый. Моның белән Аллаһ риза. Һәм чынлап та Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисенә туры килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә бер хәдисендә, ничек Шәйх Албани рахмаллаһу аны сахихка чыгара. Ул бик күп сөннәт җыентыкларында килә. Абу Малик Әл-Ашари радиаллаһу анһу бу хәдисне тапшыра. Әйтә пәйгамбәребез: Минем өммәтемдә шундый кешеләр чыгачаклар. Шундый кавымнар, шундый кешеләр чыгачаклар. Ягъни үзләрен мусульман дип әйтүчеләр. Шундый кешеләр килеп чыгачак минем өммәтемдә. Алар хәләлгә чыгарачаклар зинаны. Иратларга ефәк киемен. Хәмер эчүлекне, исертик эчемлекләрне рөхсәт бирәчәкләр һәм уен коралларын, ягъни менә музыка, уен коралларын хәләлгә чыгарачаклар. Һәм болар бөтенесе безнең күз алдыбызда. Болар бөтенесе безнең күз алдыбызда. Ничек алар моны бөтенесе рөхсәт бирәләр. Тыңна, тыңна, музыкасына тыңна, аракысын да эч, әгәр дә намазга басмасаң, сиңа ярый. Рибасын да ярый, кредитка керсәң дә, анда ипотека керсәң, ансы да ярый, чөнки синең бүтән чыгып барырлык урын юк. Әйдә, ярый, ярый. Ничек ислам динендә, пәйгамбәребезнең динендә пәйгамбәр эшләмәгән эшләрне эшлиләр. Яңалык кертәләр. Төрледән төрле, көннән көн арта торган бидатларны кертәләр. Һәм әйтәләр, бу хәерле, бу изге эш дип әйтәләр. Менә мондый ислам динен Алла Тәгалә ризамы? Шуңа да, кардәшләрем, шушы җомганы тәмамлап, Аллаһның аятен искә төшерик. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй әйюхәлләзина аману духулу фи силми каффа". Эй иман китерүче бәндәләр, эй мөмин мөселманнар, ислам диненә бөтенләй керегез. Тулаем керегез. Ярты морты түгел. Син теләгәнчә түгел. Сиңа нәрсә ошый, сиңа нәрсә ошамый алай түгел. Ә бу миңа ошый, бу безгә туры килә. Әйдә, мин моны алам. Так, монысы безгә туры килми. Юк, юк, юк. Без мәзһәбкә дә туры килми, безнең гореф-гадәткә дә туры килми, и мин үземә дә туры килми. Минем күңелемә ошап бетми. Бу нәрсә бу? Бу ислам динеме синең шундый? Ничек телисең, үзең хөкем кыласың менә Аллаһның дине өстеннән? Алай булмый. Алай булмый. Бу Аллаһ дине булмый дигән сүз, бу синең динең булачак, синеке. Чөнки син хөкем итәсең Аллаһ дине өстеннән. Һәм шуңа да Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй иман китерүче бәндәләр, тулаем керегез ислам диненә. Ва ла таттабиу хутуатиш шайтан" һәм шайтаннарның юлларына бер үк иярмәгез. Иннаху лакум адуввун мубин. Чынлыкта ул ачыктан-ачык сезгә булучы дошман. Шуңа да, кардәшләрем, ерак булыйк шайтанның вәсвәсәсеннән. Шайтан безгә бер кайчан да хәерлек теләми. Әмма хәерлек теләүче ул Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә тели безгә хәерлекне, җәннәткә керүне. Һәм җәннәткә керә торган юлларны да безгә күрсәтте. Ул Аллаһның дине, ул Коръән, ул пәйгамбәребезнең хәдисләре, сөннәте. Менә шушы сине илтәчәк хәерлеккә, Менә бу сине илтәчәк Аллаһның ризалыгына, менә бу илтәчәк сине Аллаһның җәннәтенә. Аллаһ Тәгалә сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безгә хәерле гыйлем бирсен. Аллаһ Тәгалә безгә хак юлны, туры юлны күрсәтсен. Һәм Аллаһ Тәгалә безне адашулардан, бозыклыклардан, бидәтләрдән бер үк Аллаһ Тәгалә безне сакласын. Аллаһ Тәгалә безнең кылган кимчелекләребезне гафу кылсын. Кабердә ятып, мохтаҗ булып ятучы кардәшләребезнең кимчелекләрен гафу кылсын. Аларга җәннәт капкаларын, җәннәт ишекләрен, тәрәзәләрен ачсын. Һәм кабер газапларыннан сакласын. Һәм ахирәттә бергә-бергә очрашып, шатланышып җәннәткә керергә Аллаһ Тәгалә безгә насыйп әйләсен. Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар.